исәнмесез, хөрмәтле Дөнья студиясын караучылар. Бүген бездә кунакта Эшмәкәр ханым. Үзе шагыйрә дә, гомумән кешелекле кешеләрнең берсе Равилә Шамил кызы Шайдуллина. Равилә Шамиловна. Кем генә дип әйтсәм дә аз буласым актыйла, чөнки һәрбер яклап сезне күрсәтергә була. Әйдәгез, иң беренчесен эшмәкәрлектән башлап җибәрик әле. Менә сезнең теге татар хатын-кызлары арасында дип әйтергә кирәк. Сез ресторан тотучы кешеләрнең берсе. Менә бу бит инде юктан гына бар булган әйбер түгел. Ничек кирип киттегез сез менә бу хезмәткә? Мин дөресен әйткәндә менә бу профессиягә керергә уйлаган кеше түгел идем. 8 класстан соң Казанга килдем дә, Казанда 9 класска прописка булмагач алмау сәбәпле Ирлан бар иде, пропискасы алабыз дигән, шуннан шушы клиентка кирип укып, менә быел әлхәмдүлилләх 50 ел буенча шушы профессия буенча эшлим инде. Бәлки Ходай Тәгалә үзе күрсәткәндер ул юлны. Аллаһ Тәгалә сөйгән бәндәсен ризык әзерләү эшенә җибәрәм дигән. Менә шулай бит. Менә шуңа шушында калдым инде. 50 ел сайлаган хезмәтеңә тугры хезмәт итү ул бит олы бәхеттер дип саныйм мин. Олы бәхет. Олы бәхет, чөнки әлхәмдүлилләх ашатабыз без менә, мин дә күбесенчә студент халкы ашый, ризыкларны сыйфатлы итеп пешереп, аларны ашату минем өчен кеше кирип сиңа рәхмәт дип әйтә икән чын күңелдән. Ул инде бик зур бәхет. Мин бик бәхетле кеше, мин бик бәхетле ханым бу яктан. Равилә Шамиловна, менә мин быел безнең бит инде Казанда хәзер 2 катлы автобус йөри. Шул вакытта анда татарча да сөйли, русча да сөйли, инглиз телендә сөйли, кайсы телдә телисен, шул телдә сөйли һәм ул Казанның тарихы белән таныштырып бара. Без утырып барганда шуңа игътибар иттек. Теге сезнең кафе кырыенда узганда бу иң беренче пиццерия кафесы дип игълан итәләр анда. Бу бит инде сезнең өчен дә зур дәрәҗәдер дип уйлыйм мин моны. Бик зур дәрәҗә. 27 ел буенча бу пиццерия үзенең дәрәҗәсен югалтмыйча, сыйфатын, пешерү сыйфатын югалтмыйча шулай яшәп кала ала икән, шушы катлаулы заманда минем өчен бик зур дәрәҗә. Аллага шөкер, менә 27 ел быел була. Килгән кунаклар да бит шуны ишетәләр, керәләр, танышалар, бит. Аннан соң менә безнең менә Татарстанның шәһәр хуҗалары һәммәсе шунда ашап үскән. Ничәнче поколение студент чыгарабыз без 27 ел дәвамында. Уйлап карасаң, шактый. Минем өчен бик шактый инде. Шактый. Равилә Шамиловна, менә сез бит әле эшмәкәр ханым, бит. Бит әле ресторан төрле шәһәрнең төрле җирләрендә урнашкан, аларында карап бетерергә кирәк. Ләкин сезнең бер уңай һәркемгә үрнәк булырлык сыйфатыгыз бар. Сез бүтән туганнарыгызны бергә җыеп, бергә тутып торып, бергә эшли аласыз. Без менә берничә ел элек Казанның гаилә эшмәкәр бизнесы дип аталган иде инде, гаилә эшмәкәрлеге дигән иде, беренче урынны алдык. Чөнки миндә бер ул вакытта 50ләп туганым эшләйде. Якыны, ерагы, кодасы, кодагые, кодачасы. Шуның өчен мин бик менә кризис вакытында уртак тел табасыз. Кайчагында дәшмичә каласың инде, кайчагында табам. Чөнки туган менә мин үзем шундый яхшы яшәп, туганнарым начар яшәсә, гөлнәс ул бит күңелле түгел. Минем шуңа күрә менә ул яктан мин бик бәхетле, туганнарым менә мин шулай итеп үземдә эшләтеп яши алам. Туганнарым барсы да менә миндә эшли. Әле хәзердә миндә эшли барсы да. Равилә Шамиловна, сез бит инде ир хатыны, әле сез бала, сезнең әнигез исән сау Аллага шөкер. Әлхәмдүлилләх. Сез ир хатыны, 2 бала әнисе, 6 анак. Баланың аныкның әбисе, бит. Менә ләкин әле сез эшмәкәрлек, сезнең ул бит инде эшкуарлык белән шөгыльләнү зур әйбер, зур вакытны сорый. Шамил абый, ирегез ничек кабул итә? Ул бит инде менә эшлекле хатын-кызның эше яхшы барсын дип әйтсәң, семья корбан. Шулай бит. Чөнки иргә дә игътибар җитми, бала-чагага да игътибар җитми, анакларга да игътибар җитми. Нәрсә булса да аның бөтенләй тулайым эшләп булмый. Менә семья, менә монда мин монда семьяны корбан дип саныйм. Мин бит көне төн эштә.
Әйе. Менә шул. Бит менә шулай да әнигезне каргада вакыт табасыз. Әнигез сезнең белән әйбәт. Һәм оныкларыгызны шатландырып, алар өчен шигырьләр дә иҗат итәсез. Аллага Менә әле яңа табадан төшкән генә китап. Булар инде моның элекеләре бар иде. 13 елда чыккан китап бу. 13 елда чыккан Әйе, китап, 13 монысы әйе. узган елда һәм Әйе, узган ике елда. телдә аны Ике телдә. рус теленә тәрҗемә иткән София Гайнуллина. Сурая ханым Гайнуллина. Гаҗәп ханым, Америкадан ул ханым. Әйе. Шундый матур китап. Әйе, матур китап. Сез менә тагын шунысы бар, язган шигырьләрегезне яттан сөйләсез дә. Әйе, күбесен яттан сөйләнә инде ул. Әгәр дә берәрсен Мин оныкларга сөйлим бит инде аны. Әйе. Оныкларга менә мин аларга әкият тә сөйлим инде кайчагында, шигырь сөйлим бит инде. Шуңай ул шигырь бит ул мин аны язып утырмыйм бит инде, үзе языла бит инде. ничек языла менә шу берәрсен. Менә языла инде. Әгәр дә берәрсен сөйләп китсәгез, Менә искә шушы төшереп. яңа елда бер онагым әйтә инде. Менә ди, Дивани, алар мине Дивани дип йөри. Мин әби дип, әби йомшак, әйме. Ну нигәдер балалар Дивани дип әйтәсе. Мин мәсәлән әби ягында. Чөнки безнең халыкта бит инде ул әби, бабай дигән әйме. Хәзер Дивани дип әйтә китте. Бездә бит бабай шулай инде. Әйе, бездә әби бабай. Шушы бер онак әйтә, Дивани, менә бит инде ди, Кыш бабай килми бит инде ул быел. Әнә бит инде бөтен үләннәр анда ям-яшел, мин үземнең йортта яшим инде әйме. Үләннәр ям-яшел килми инде. Ничек китсен инде ул анда? Ат җигә алмый бит инде ул. Әйме. Шуннан мен әйтәм, улым белмим, шул инде килер ул, мен әйтәм, ничек булса да килмичә калган юк бит әлмәнчә. Шуннан менә кисәк кенә мин аңарга шушы шигырьне сөйләдем. Мин аны язмадым да, болай сөйләдем. Менә мен әйтәм, улым болай. Тыңлайды. Мин моны яңа ел төше дип атадым бу шигырьне. Яңа ел килә бугай, тик яшел тора тугай. Кар бураннар туздырып, саналарга утырып, бүләкләрен тутырып килмәс ахры Кыш бабай. Ел буе өзелеп китсә дә җирдә һәр кыз, һәр малай. Шуңа да бүген төшемдә болытка менеп киттем. Сакланып кына күтәрдем болыт юрганы шитен. Шуны гына көткәндәй, көтеп арып беткәндәй, күңеле тулып болыт, эй, тотынды яварга ак инҗе карлар булып. Болытта мине яратты, монда гына калмалай, карлар яудырып торырсың бик оста булгач алай. Юк, дидем ак болытка, кыстама зинһар юкка. Кайтмый калсам, әнием сагыштан үләр юкса. Шуннан тиз генә әйләнеп, инҗе кар бөртегенә, ипләп кенә төшеп кундым әнием керфегенә. Менә бит ничек матур шигырь. Әйе. Мин аны бу шигырьне эшкәртмәгәндә, менә шул ничек аңа сөйләдем, шулай калды. Һәм ул китапта урын алды. Һәм китапта мин аны шул Сурая ханымга сөйләгән идем. Ул инде аны шул китапта урын алган. Ул шул килеш эшкәртмәгән килеш язылган шигырь. Менә бит кызык, балалар өчен бит кызыклы шигырь. Гаилә Шамиловна, сезнең бит әле 6 оныгыз, 6сы да малай, исемнәре дә бит үзенчәлекле. Әйе, гаҗәп. Иң олы оныкка исемне үзем тәкъдим иттем. Мен әйтәм, Султан булсын бу. Султан. Исеменә җисеме туры килсен, шулай итеп. Мин шушы оныкка исем куйган көнне дә өйдә була алмадым. Шунысы гаҗәп. Һаман эш. Өйдә була алмадым, Кодагый килеп куйды. Минем өйгә Кодагый килеп исем куйды. Менә шундый тормыш инде. Икенче анасы Мурат булды. Безнең фамилиябез Муратов булган. Шуның нигенә куштык инде шуның истәлегенә, бабасы истәлегенә, йөрәк бабасы истәлегенә. Өченче онык Самир исемле булды. Аннан соң улымныкы Камил, Кәрим һәм Каюм, Габдел Каюм анысы булды. Әле менә Алла бирсә, кыз бирмәсме әле Ходай Тәгалә. Бик телим инде. Хәзер кызда Монда шигырьдә бар. Кыз сеңел кирәк дигән. Бәлкем Ходай кушып, ансы да Ходай кушып инде, Ходай кушып. ансы да Ходай кулында. Гаилә Шамиловна, сез бит әле динне дә саклыйсыз да, яклыйсыз да дин юлында да. Әлхәмдүлилләх, мин инде 3 ел укыдым. Аның буенча, дин буенча 3 ел укыдым инде, Коръәнне укыйм инде. Коръәннәрне укыйм, әлхәмдүлилләх. Ясиннарны укып, тәбәрәкләрне укыйм, ихласларны укып, бөтенесен укып, шулай балаларга өйрәтергә тырышам инде. Балаларга алар мин жаңа килеп, алар менә шунысы гаҗәп, менә 4 малай артта утырып кайта икән машинада. Зират янына җиткәндә, музыка уйный икән, алар аны туктата.
туктата да алар шундай ук укыйлар. Һәм кылхуалла, һәм кылхуалла укыйлар, һәм ихлас ойнины Раббанан укып дуга кылалар. Менә бөтенесе кычкырып укый, мин шунда елыйм. Еласы килә. Менә еласы килә шунда. Менә гаҗәп бит инде алаймы. Менә минем улы оныкка 12-11 яшь, кичкенәсенә 1 яшь. Менә ул бит җәмәгать бөтен кешегә дип бәхеттә тизләр ул. Бәхет бит инде. Аллага шөкер. Аннан соң өйгә киләләр аларында рәхәт. Равил Шамиловна, сез бит туган нигезне дә онытмыйсыз. Нигезне туган саклап нигез. киләсез. Яңартыгыз. Менә без инде Теләче ягыннан үзебез. Теләче ягыннан. Bir менә яңа йорт салып куйдык. Шунда оныклар үзләре инкубаторда чеби чыгарып, шуны үстереп, bir менә йомыркаларны инде үзебезнекен ашыйбыз. Онык чыгарган. Менә Мурат дигән чыгарып аның. Гаҗәп бер онук бар минем. Үзе ипи сала ул, үзе нидә шундай. Анысына 9 яшь тулды менә. Авылда җәй буе әнине авылга кайтып карыйбыз, чөнки туган нигезендә сагына. Шуңа 4 ай буенча инде сеңел белән алышып. Сеңел дә миндә эшли, шулай бертне бер. Равил Шамиловна, әни булып та, әби булып та, бәби дип әйтергә кирәк, әни булган кеше шулай бит. Мин бәби. Шулай булып яшәү рәхәтме? Бик рәхәт. Мин бик бәхетле кеше. Әнием исән, мин бик бай кеше бит. Мин бик шул хәтле бай кеше мин. Чөнки минем әнием исән. Әлхәмдүлилләх, ирем исән. Үткән ел иремә бик авыр булды. Менә ярты ел буенча бик каты авырды иремәйме. Мин шундый курыктым. Ялгызлыктан, ялгыз калудан. Чөнки балаларның үз семьясы. Мин үзем бала, үзем әби, үзем ир хатыны, үзем әни, минем барысы да Аллага шөкер. Менә нинди байлык бит ул. Миннән ата сорыйлар, менә син баймы дип. Мин бай. Менә мин шушының белән бай. Матди байлык ул минем өчен аның әһәмиятсез. Равил Шамиловна, сезнең юбилеегыз якынлаша. Хатын-кызның яшен санамыйлар да, сорамыйлар да диләр. Анысы без әйтеп тә тормыйк. Әйтимме? Әйтмик. Әйтмик шулаймы? Әйтмик. Менә Ходай Тәгалә сезгә үзегез күпме телисез, шуның хәтлек гомер бирсен. Нихәтлек сорыйсыз, шуның хәтлек сәламәтлек бирсен. Яныгызда тугры дуслар, ныклы гаилә, яраткан оныклар, балалар, малайлар, кызлар, киленнәр булсын, кияүләр булсын. Гел шундый чиста күңелле, яхшы кеше булып калыгыз. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстанның атказанган сәүдә хезмәткәре, Россиянең атказанган аш-су устасы, балалар өчен менә шушындый мотор 4 китап авторы, танылган шәхес Эшмәкәр ханым Равилә Шамил кызы Шәйдуллина булды.